12 апрель Юрий Гагарин кишилик тарихында беренче булып космик очыш ясаганда Россиядә космонавтика көне буларак билгеләнә. Гагарин космоска очканчы шул елның 9 мартында Иске Тәкмәк авылы басуына Чернушка кушаматлы эт утырган космик аппарат төшә. Шулай итеп Аксар авылы җирлегенә караган Иске Тәкмәк шул исәптән Зәй космонавтика тарихында билгеле төбәк булып тора. Шәһәр үзәгенә куелган һәйкәл Чернушкага багышлана. Моның белән зәйлеләр дә горурлана. Мен Аксар авылында туган, как раз шул 60 елда мен бик шат, бездән Аксардан ярак түгел Тәкмәк авылында төшкән, Тәкмәк җирлегендә. Һәм инде ул җылны бик кызыкта булганында безнең авыллар бик күп материаллар үзләренә шуннан алып кайтып, үзләренең кирәк яраклары өчен тотканнар. Менә шунысы да бик кызыклы. Бөтен авыл шуның белән кулланган. Ул инде бик капрон материал булган. Очень приятно то, что именно в нашем районе произошло такое значимое событие, что космический аппарат, на борту которого находилась собака Чернушка, приземлился именно в нашем районе. Это большое событие для всей страны. Бүген дә Чернушка һәйкәле яныннан кеше өзелми. Бакчада тәрбияләнүчеләр, мәктәп укучылары өчен тарихи вакыйгага багышланган чаралар үткәрелә.